Эфирда атна яңалыклары студияда Гүлназ Гайни. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп яңалыклары. Мемориал бик зур нәрсә. Вакытында 10 ел элек Россиядә бердә югыял ул беренче мемориал булды ул. Кара тамга тагылып, гөнаһсызга рәнҗетелгәннәр Алабугада сәяси репрессия корбаннарын искә алдылар. Натуральные комсомольцы. Пахали, грубо говоря. Шуңа күрә знали, за что работали. Яшьләр урамының бер йортында мемориаль такта ачу тантанасы булды. Ул кемгә багышланды? Бу садикка бик яратып йөридем. Менә хәзерге балалар бит әле кай вакытта садикка бармыйм диләр. Мин инде иртән торып әзерләнеп, апам белән бергә йөрдек без бу садикка. Бер гасырлык юбилей. Алабуганың Дюймовочка балалар бакчасы үзенең 100 еллыгын билгеләде. Алабугада эшлекле визит белән республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров булып китте. Аны район җитәкчесе Рөстәм Нуриев узатып йөрде. Махсус икътисади зонада алар пестицидлар җитештерү буенча август Алабуга заводын карады. Шуны билгеләп үтәргә кирәк, Алабугага министр Мөслимдәге визитыннан соң килде. Ул анда роботлаштырылган сөт комплексы төзелешендә беренче ташны салуда катнашты. Татарстан премьер-министры урынбасары, республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров үсемлекләрне саклау чараларын җитештерү заводында, шулай ук аларны төрү өчен полимер тары җитештерү заводында булды. Биредә ул август Алабуга заводының җитештерү технологияләре һәм җитештерү куәтләре белән танышты. Билгеләп үтик, август компаниясе авыл хуҗалыгы җитештерү өчен үсемлекләрне яклауның химик чараларын, шулай ук дача участоклары өчен препаратларны җитештерү һәм сату буенча Россиянең ире компаниясе. Завод автоматлаштырылган һәм робот техникалары булган заманча Россия һәм чит ил җайланмалары белән җиһазландырылган. Бүген август Алабуга заводы ил базарының 3/1 продукция белән тәэмин итә ала. Аның ихтыяҗы елына 160 мең тонна препарат тәшкил итә. Авыл хуҗалыгы өчен чыгарыла торган продукциянең ассортименты 110 төрдән артык. Предприятиедә барлыгы 250 кеше эшли. Нигездә бу инженер һәм техник персонал, чөнки җитештерү максималь автоматлаштырылган. Бу атнада 30 октябрь көнне илебез сәяси репрессия корбаннарын искә алды. 1920 елдан башлап 50 елларга кадәр элекеге Советлар Союзының 10 миллионнан артык кешесенә кара тамга тагылып, гөнаһсызга рәнҗетелә. Меңнәрчә кеше гаепсезгә атыла, күпмесе төрмәләрдә утыра, сөргеннәргә азатыла, кимсетелү, җәберләүләргә дучар ителә, сабыйлар әти-әниләреннән тартып алынып, балалар йортларына таратыла. Гаделсезлек корбаннарының үзләренә генә түгел, туганнарына, балаларына да халык дошманы булып яшәргә, газаплар, түбәнсетүләр эчендә янарга туры килә. Гадәт буенча ел сайын Алабуга халкы мемориаль комплекс янына җыела. Митингка килүчеләрнең күбесе өчен бу һәйкәл якыннарын искә алучы бердән-бер урын булып тора. Алабугалылар һәйкәлгә чәчәкләр салды һәм репрессия корбаннарын 1 минут тынлык белән искә алды. Шәмсия Мингалимованың тормышында да репрессия еллары ачы тирән из калдырган. 5 яшендә әтисен югалткан, 11 яшендә бөтенләй ятим калган. Даими куркуда яшәүнең дә ни икәнен белә ул. Чөнки аңа халык дошманы, гаиләсе агзасы дигән тамга сугыла. Нәкъ менә Шәмсия апа Алабугада сәяси репрессиялар корбаннары советын булдыру инициаторы булып чыга. Өстәвенә Алабугада һәйкәл булдыру идеясын да ул күтәреп чыга. Мемориал бик зур нәрсә. Вакытында 10 ел элек Россиядә бердә югыял ул беренче мемориал булды ул. Ул шундый үзен аклый торган мемориал булды. Петербургтан килгән корреспондентларга карап чыккач, бөтен Алабуга буенча бу мемориал, Россия буенча бу мемориалны бик яратканнар. Мемориал кирәк ул. Элеккене искә төшереп, алга таба шундый нәрсәләр булмаска, булдырмас өчен. Менә нәрсә өчен кирәк ул. Бу шуның өчен бик кыйммәтле нәрсә. Менә әйтәсем килә, элекке глава дигәндә җитәкчегә, шәһәрнең башлыгына инде Гафуров Илшат Рафкатовичка бик зур рәхмәт инде. Әйтергә кирәк, бүген шәһәрдә туганнары репрессияләнгән 47 алабугалы яши.
Заман җилләре ничек кенә үзгәрмәсен, тарих булып кала. Бу атнада тагын бер истәлекле көн билгеләнде. 29 октябрь көнне Ленин комсомолының туган көне иде. Статистика буенча илнең 200 миллионнан артык егет һәм кызы комсомол мәктәбен узган. Яшьлеге комсомол белән бәйле булган һәр кем өчен бу якын көндер. Чөнки аның горурланырлык кешеләре һәм эшләре бар. Яшьлекнең хезмәт романтикасы ул. Комсомоллар илебез куәтен арттыруда, яңа шәһәрләр һәм завод-фабрикалар төзүдә, яңа җирләр ачуда катнашты. Комсомолның туган көнендә Алабуганың Яшьләр урамы 7нче йортта мемориаль такта ачу тантанасы да булды. Мемориаль тактаны ачу тантанасына Марат Ахмадуллин Казаннан махсус килгән иде. Элекеге комсомол узган гасырның 80нче елларында шушы Яшьләр урамы 8нче йортны төзүдә катнаша. Егет чагында ул ташчы, стропольчик булып эшли. Советлар чорында сыйфат билгесе бар иде, ә бездә энтузиазм дип искә ала ул. Я был в основном отряде. Мин төп отрядта идем. 35 кеше төзедек. Без гел шушында эшләдек. Ә менә эштән соң килеп эшләгәннәргә авыррак булды инде. Монда йорт каршында наратлар үсеп утыра иде. Аларны 6нчы мәхәлләгә күчереп казып утырттык. Ләкин кызганыч алар анда үсеп китә алмады. МЖК. Бу 3 хәрефтән торган аббревиатураны мөгаен хәзерге яшьләр белмиләрдер дә. Ә менә 1970-90 еллар башында комсомол буыны өчен ул якты киләчәккә юлны аңлаткан. Бу яшьләр торак комплексы яшь гаиләләргә кыска гына вакыт эчендә үз фатирын алырга мөмкинлек биргән. Комсомоллар үзләренә йортлар төзегән. Каждый строитель этого дома Йорт салуда катнашкан һәр төзүче килешү төзүдә. Шушы килешүләр белән мин директорга йөрдем. Комсомоллар биредә елына 1000 сәгать эшләргә тиеш иде. Шуннан соң аларга фатирлар бирелде. Biz мында работали как, натуральные комсомольцы. Пахали, так, грубо говоря. Шуңа күрә знали, за что работали. И порыв был молодой. Как говорится, кемдер бам төзегән, кто-то что-то другое построил, а мы себе свое, не пожалели, вот друг друга увидели уже 100 лет. Многие уехали, разъехались, все нормально. Комсомолның мондай эксперименты ярдәмендә меңләгән яшь гаилә дистә еллар буе торак шартларын яхшыртуга чиратта тормыйча үзләренә фатирлар төзи алды. Фатир алу өчен яшьләр иң кара эштә эшләргә әзер булган. 20 ел эчендә СССРда 3 миллионга якын кеше яшьләр торак комплексында катнашу аркасында фатирлы булган. Без әле дә монда яшибез. Хәзер минем әнием монда яши. Күршеләре без белән бик дусбыз. Башка җирләрдә может и шулай бер-берсен белмиләр, ә без бергә кыргач бер-берне бик таныйбыз, душлаштык и сагынабыз, конечно, шул вакытларны да сагынабыз. Ул вакыттагы яшьләр менә шуннан да әле төп эштән соң шушында килеп эшләгәннәр инде. Бер основной бригада сменно эшләде инде, но большинство инде, сколько там, человек 80 нас, недән соң, эштән соң 1000 часов отрабатывали. Монда после работы во вторую смену килеп эшләдек. Когда переехала сюда, в Елабугу, на строительство Камского тракторного завода, узнала... Чаллыдан монда килгәч, Кама трактор заводы төзелешенә килдем. Бу йортның 6нчы катында без әле шәхси мәктәп тә ачтык. Балаларыбызны төрле кешеләр укытты. Алар арасында институт мөгаллимнәре, инженерлар бар иде. Первый дом молодежного жилого комплекса МЖК. Һәм менә бу объектны мәңгеләштерү өчен вакыт җитте. Биредә тантаналы рәвештә мемориаль такта ачылды. Йортлар күп, ә МЖК йорты берәү генә. Шуңа күрә ул тарихка кереп калырга тиеш, диделәр монда. Комсомол пробил такую возможность, для инициативных. Комсомол инициативалы кешеләр өчен йорт салу мөмкинлеген бирде. Монда МЖК йортының беренчесе Свердловскида, икенчесе Калининградта, өченчесе Казанда төзелде. Кам төзелеше башланганнан соң, ел ярымнан соң без дә бу хәрәкәткә кушылдык. Весомый вклад, да. Шулай ук музей тыюлык фондына әлеге йортта төзелгән 108 фатирның ачкычларын тапшырдылар. Ә комсомолларның сөйләшеп сүзләре бетмәде. Озак вакыт таралышмыйча, алар яшьлек хатирәләрен искә төшерде. Гөлназ Гани, Михаил Филатов, Атна яңалыклары.
Бу атнада 5 ай дәвамында барган капиталь ремонт эшләреннән соң шәһәрнең 5-нче һәм 14-нче балалар бакчалары үз ишекләрен ачты. Бар эшләр республика һәм җирле казна исәбенә башкарылды. Беренче номерлы Дюймовочка балалар бакчасы да үзенең юбилеен билгеләп үтте. Ул моннан нәкъ 100 ел элек ачылган. Балалар бакчасы сабыйларга үз ишеген 1919 елда ача. 20-нче гасыр башында мәктәпкәчә учреждение Роза Люксембург исемен йөрткән. Шақырдық сізні қонаққа, чөнки 100 еллык бәйрәм бүген бездә. Җимереклек, ятимлек, ачлык, ялангачлык. Истәлекләргә караганда, ул вакытларда балалар рационында маргарин һәм балык майы булса, бу олы бәхет булып саналган. Суыра торган конфет та иң татлы ризык булган. Балалар тукмадан һәм пышкы чүбе тутырылып ясалган курчаклар белән уйнаган. Кыскасы, бик катлаулы заманда эшли башлый балалар бакчасы. Сугыш елларында әлеге учреждение тәүлек буе эшләгән. Блокадалы Ленинградтан эвакуацияләнгән балалар хисабына биредә сабыйлар саны арта. Ул вакытта 147 баланы 11 хезмәткәр карый. Ниндидер мөгъҗиза белән сугыш еллары фотографиясе дә сакланып калган. Аны балалар бакчасына Көмеш гасыр китапханасы мөдире Андрей Иванов бүләк итте. Бу чарада 20 елдан артык эшләгән бакча хезмәткәрләрен дә мактау грамоталары белән бүләкләделәр. Мин бу садикка бик яратып йөридем. Менә хәзерге балалар бит әле кай вакытта садикка бармыйм диләр. Мин инде иртәм торып әзерләнеп, апам белән бергә йөрдек без бу садикка. Әни ике яктан безне тотып алып барадыр. Миңа бу садик бик ошыйдыр. Монда уйнадык, рәхәтләнеп урамда да уйнадык, эштә. Балалар белән бергәләшеп үстек. Бик тәмле ашаталар бу садикта. Менә монда инде килеп кергәч, белмим, ничектер тәннәр җим-җим килә башлады. Мин менә бу садикта йөргән кеше бит инде. 1990 елда мин тәмамладым менә шу садикны. Инде менә бүген садикның юбилеенда, 100 еллыгында чыгыш ясауыма бик тә шатмын. Һәм дә инде садигымны яраткан садигымны мин юбилей белән котлыйм. Зурлар төркеменә кердем танышырга. Анда Сәйдә Минзагитовна балалар белән дәрес уздыра иде. Балалар белән таныштым, Сәйдә Минзагитовна белән таныштым. Бик җылы мөнәсәбәт, бу балалар бакчасы миңа бик ошады. Чөнки монда безнең инде менә шулай бик озак эшләүче коллектив безнең. Безнең тәрбиячеләребез инде 20, 30, 40 ел эшләүче тәрбиячеләребез бар. Шуңа күрә безгә алар белән эшләү уңай, рәхәт, уңышлы. Балаларыбыз икенче мәктәптә, менә безнең балаларыбыз икенче мәктәпкә укырга китәләр. Анда һәр вакытта да безнең балалар бакчасы турында җылы сөйлиләр, чөнки без балаларыбызны мәктәпкә яхшы әзерлибез. Шул тәрбиячеләрдән тора бит инде балаларның әзерләнүе, мәктәпкә әзерлеге. Бала-чагалар туып торсын, аларга балалар бакчаларында урыннар да җитәрлек булсын. Балалар безнең киләчәгебез бит. Әнә бит, депутатлар да бу атнада ана капиталын машина алырга тотырга рөхсәт итәргә җыенуларын белдерде. Безнең илдә ясалган автомобильне сатып алу өчен ана капиталын куллану турындагы закон проектын Дәүләт Думасына керттеләр. Автомобиль 1 миллион сумга кадәрге бәядәге һәм анда кимендә 3 пассажир урыны, двигателе кимендә 125 ат көчле булырга тиеш. Бу тәкъдимне Гадел Россия фракциясе депутатлары керткән. Алар фикеренчә, бала тугач, гаиләдә машинага ихтыяҗ күпкә арта. Закон кабул ителгән чиракта гаиләләргә дә Россия автопромына да ярдәм булачак дип саный депутатлар. Хәзерге вакытта ана капиталының күпчелек өлеше торак шартларын яхшырту өчен сарыф ителә. Карлар явып торса да, Алабугада көзге ярминкәләр һаман дәвам итә. Аларны шәһәр халкы көтеп ала. Ни дисәң дә, бу һәркем өчен дә чагыштырмача арзан бәя белән азык-төлек запасын тулыландыру мөмкинлеге. Көзге ярминкәләр Мираж сәүдә үзәге янында һәм шәһәрнең аскы өлешендә Иске базар янәшәсендә уза. Билгеләп үттек, авыл хуҗалыгы ярминкәләре һәр шимбә саен оештырыла. Быел нинди яшелчә алдагы елга караганда кимрәк сатыла. Ярминкәләр кайчанга кадәр дәвам итәчәк? Булар турында алдагы сюжетыбызда. Бабай, спасибо, что вырастил такую хорошую тыкву.
Мәхсүм Фәхразиевка сатып алучылар менә шулай рәхмәтләрен белдерә. Ничек инде белдермәскә, әнә бит үз бакчасында нинди зур кабаклар үстергән. Һәрберсенең авырлыгы 30 килограммга якын. Мәхсүм абый атна сайын көзге ярминкәгә сатуга чыга. Безнең ише пенсионерга мондый ярминкәләр азмы-күпме акча эшләү мөмкинлеге бит, дип уртаклаша ул. Кабак утырткач үзе үсәйин да, просто бик катта кирәк түгел инде такта. Җирәйбат булса үсәйин дә. Берсе 27, берсе 25 ана. Анда бәләкәйләр дә булды, алар тоже үстеләр инде. Файдалы диләр бит нәме? Конечно, файдалы. Үзегездә яратып ашыйсыз. Аның төшләре, особенно төшләре бик күп була, файдалы барысы да. Үзебез дә ашыйбыз, конечно. Бөтен нәрсә пешерәбез, бәлеш сок ясыйбыз. Менә 7нче атна рәттән инде Алабугада авыл хуҗалыгы ярминкәләре уза. Узган шимбәдә дә шәхси ярдәмче хуҗалыклары булган агрофирмалар, крестьян фермер хуҗалыклары, кооперативлар, шәхси эшмәкәрләр һәм үз бакчаларында яшелчә үстерүчеләр алабугалларга үз продукцияләрен тәкъдим итте. Халык ит, süt продукциясе, бал, яшелчә һәм җиләк-җимеш сатып алырга ашыкты. Әйтик, бәрәңгенең килограммын 10 сумга сатып алырга мөмкин иде. Кәбестә, кишер, чөгендер, суганны 15 сумга. Сатучылар сүзләренә караганда, быел алабугаллар бәрәңгене азрак сатып ала икән. Моны алар икенче икмәкнең уңышы югары булуы белән аңлата. Да, потому что она свежая. Вот какие красавцы. Район авыл хуҗалыгы идарәсен биргән мәгълүматларга караганда, бу 7 атна эчендә барлыгы 13 миллион сумнан артык продукция сатылган. Мәсәлән, барлыгы 140 тонна бәрәңге, 58 тонна кәбестә, кишер, чөгендер, суган, 20 тонна ит, шул исәптән 14 тонна сыер ите дә. Сөт һәм сөт продукциясе 3,5 тонна, бал тонна ярым. Алабугаллар әле 300 тоннадан артык ашлык та булдырган. Зеленнәр инде, йомыркалар домашний мясолар, уткалар. Скоро менә козлар суя башлыйбыз, Алла бирсә, козлар суя башлыйбыз, нитәбез, сатабыз. В основном зелень яраталар инде, яшелчә. Итне алалар инде, но яшелчәне күбрәк алалар. Ярминка ошой, уздырырга кирәк, шастыра уздырырга кирәк, молодцы, организаторларга. Алдык инде. Кышка әзерләргә кирәк бит. Суган алдык, бал алдык, ит алдык. Вакыт ягынды. Кәбестә. Оештырылуы шу индеме? Әйбәт, молодцы. Урыны да бик әйбәт. Әле без алмадык, килдек кенә. Просто карап чыктык инде, 400-дән артык итләр, кыйбат вот. Итләр думлы может арзан булыр дип. Кәбестә карыйбыз әле менә кәбестәләр тик атнада алган идек, бик аппак, матур иде. Хәзер әле шундый табырбызмы, юкмы? Суган алдык, бер 10 килоны матур. Әйбәт инде, әйбәт. Бәрәңгеләр уже закупили, запас кирәкми. Кышка әзер, все, рахмәт. Искәртәм, авыл хуҗалыгы ярминкәләре һәр шимбә көнне 28 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Гөлназ Гани, Михаил Филатов, атна яңалыклары. Яман шеш авыруы уртача ничә яшьтә барлыкка килүе билгеле. Иратларда яман шешне уртача 64 яшьләре узып 9 ай үткәч, хатын-кызларда исә 64 яшьләре тулып 2 айдан соң ачыклана. Экспертлар искәрткәнчә, иратлар арасында онкология авырулары 71,3%, хатын-кызлар арасында 65,8% очракта 60 яшьтән узгасы ачыклана. Күкрәк безендә яман шеш уртача 60-74, туры чәктәге яман шеш 66,5, үпкә рагы 65 яшьтә барлыкка килә. Моңа кадәр мәгълүм булганча, теркәлгән барлык яман шеш очракларының күпчелеген тире рагы белән авыручы пациентлар тәшкил итә. Бу 78500 очрак. Күкрәк безендәге яман шеш 2нче урында. Ул 70300 очрак тәшкил итә. Иң киң таралган онкология авыруларына шулай ук трахея, брон һәм үпкә рагы, мәни бизе һәм ишәклектәге яман шеш кергән. Үлем очракларының күбесе, бу якынча 40%, ашказан астындагы яман шеш вакытында теркәлгән. Киләсе атнада Татарстан халкы 4 көн ял итәчәк. Алдагы атнада республика халкы 3 көн генә эшләячәк. Шуларның берсе 1 сәгатькә кыскарак булачак. 4 ноябрьдә Россиядә халыклар бердәмлеге көне билгеләп үтелә. Ул Россия Хезмәт кодексының 112нче маддәсе нигезендә ял көне булып санала. 6 ноябрь Татарстан Конституциясе көне. Бу көнне татарстанлылар Татарстан Республикасының бәйрәм көннәре һәм истәлекле даталары турындагы закон нигезендә ял итә. Шул рәвешле республика халкы дүшәмбе һәм шәршәмбедә ял итәчәк. Сишәмбе 5 ноябрьдә эш көне 1 сәгатькә кыскарак булачак.
Бу атнада татар җырчысы Фирдус Темаев үзенең Инстаграмында узган ял көннәрендә шелтәрдә пәйда булган видео язма өчен гафу үтенде. Исегезгә төшерәм, ул анда җырчы Гүзәл Уразова белән бергә юлда машина тәгәрмәче астында тапталган хайванның мәетеннән шаярта. Сәлам дуслар. Күптән түгел Гүзәл Уразова белән бер шаярып кына видео куйган идек. Анда инде интервьюда язганнар, журналистлар язып тутырганнар, ике артист җәнлектән мыскыл итеп көлә, беренди совестьләр юк дип. Кемнәр минем шаярымны аңлый, алар инде аңлый. Менә без бит инде һәр вакытта гадәттә шаярабыз, юлда йөргәндә берәр кафега кирсәк тә, бу эт итеннәнме, пес итеннәнме дип шаяргалыйбыз бит инде. Бу да шундыйрак шаяру иде. Кемнәр минем шаярымны аңламый, безнең шаярымны аңламаган, бәлки минем шаяру үрсәтмеши неуместно да булгандыр. Кемнәр шаярымны аңламый, мин Гүзәл исеменнән дә, үземнең исемнән дә сезнең каршыгызда гафу үтенәм. Мин шәхсән үзем этләр дә яратам, псиләр дә яратам. Урамда нинди генә эт, песи күрсәм дә, мин һәр вакытта аларны ашатам, эшертәм, алар белән аралашам, танышам, сөйләшәм. Нинди генә җәнлек булмасын. Минем бүгенге көндә иемдә охотничий мылтыгым бар. Мин алардан бер атканым юк, чөнки мин хайванга үземдә, мин тавык суярга да дөресен әйткәндә, мин тиктер куркам, шуңа күрә берүк безнең мине дөрес аңлагыз, бу шаяру гына булды. Менә язганнар инде бик нык мыскыллаганнар дип, без аны таптатмадык, без аның өстенә менеп сикермәдек, биемәдек, без аның өстендә басып җырламадык дигәндәй, таптап йөрмәдек, типкеләп йөрмәдек, бары теге аннан әле ахырдан без аны алып та куйдык. Менә язуын язганнар, бер дә менә 2 ел элек абыемның сарае янганда, янгын сарайга кереп, 2 сарык белән этне коткарганны бер дә язмаганнар. Исән сау булыгыз, сау сәламәт булыгыз. Аңлавыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Менә шулай, әллә уйланып, әллә уйланылмыйча гына уены чыны белән бергә артистлар тарафыннан социаль челтәрләргә куелган видеоматериал күпме сүз боткасы, күпме гайбәт тудырды. Халык бар нәрсәне иләк аша уздыра шул. Абынганны, ялгыш адым ясаганны көтеп торучылары да бар. Яраткан артистларыбыз да кешедән күпме сүз ишетте, җан тынычлыкларын югалтты. Социаль челтәрләр белән шаярмагыз. Ярыйла, гафу үтенеп кенә котыла алсаң. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз. Привет, я Вячеслав Добрынин, а это вот группа «Доктор Шлягер». Я вас приглашаю на выступление группы «Доктор Шлягер». Это мой проект. 15 ноября в ГДК группа «Доктор Шлягер» с новой программой. Какая женщина! Московский классический балет представляет шедевр мирового балета «Лебединое озеро» при участии солистов Большого театра. 27 ноября на сцене Елабужского дворца культуры. Начало в 19:00. Здравствуйте, дорогие друзья! Мы Антон и Виктория Макарский. 12 ноября с нашим живым концертом будем в Елабуге. Приходите в 19:00 в городской дворец культуры. Увидимся, обнимемся, споем вместе. Будет весело. Это точно. Пришло время менять резину. Но только в этот раз все будет быстрее и проще, чем обычно. Экономь свое время с интернет-магазином «Колеса даром». Все шины, диски и автотовары в одном месте. колесадаром.ру. Город Елабуга, проспект Нефтяников, дом 4. Телефон 8 987 238 51 11. Дорогие мужчины, пора обновить свой гардероб.
Мы рады предложить вам красивую одежду из Турции. В ассортименте рубашки, футболки, толстовки, джемперы, брючные костюмы, спортивная одежда и куртки. Приглашаем вас за покупками в торговый центр «Мираж». Отдел мужской одежды «Люкс». Получили письма счастья с налоговыми уведомлениями за 2018 год? Налоговая инспекция напоминает, что срок уплаты налогов не позднее 2 декабря. В налоговом уведомлении указаны все необходимые реквизиты для уплаты начисленных налогов. Заплати налоги уже сегодня.